Hayırlı ertem, ilning tüp telekanalında Tatarstan yanılıkları, stüdiyada Çulpan Emiri. Bu atna ahırına kadar sinoptiklar Respublikada anormal solqın hava tıraşı saqlanadı bildirdi. Şul sebeple aldan kisetu ilan etilgen idi. Bugün 8 dekabrda ayrim rayonlarda tuman bulurga mümkün. Gündüz hava temperaturası 26 gradus solqın, tünle urını bilen 34 gradus qaçı. Yollarda kışlı buzlauq saqlana. Keskin soğuklarda Respublikada Tentиш Haller Ministerliği Tatarstanlılarga soqlıq şaralaарын үтәргә киңәш итә. Шу җәрәхәтләре алудан саклану өчен урамда туңмаска, яхшы тукланырга һәм җылы киенергә кирәк. Температура низкие, даже если ремонт, у нас будут достаточно серьезные вызовы, скажем так. Вы все люди опытные, многое проходили. Мгновенная реакция, контроль и быстрое реагирование. Других никаких рецептов никто еще не придумал, поэтому все очень внимательно, что называется, руку на пульсе постоянно держим. Салкыннар туру сәбәпле иртәгә, ягъни 9 декабрда авыл хуҗалыгы ярминкәләре уздырылмый. Бу хакта Татарстанның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы хәбәр итте. Белгечләр билгеләп үткәнчә, салкында сөт продуктлары, яшелчәләр туңа. Шуңа бәйле рәвештә азык-төлек бозылырга мөмкин. Аңлавыгызны сорыйбыз һәм киләсе ярминкәләрдә көтеп калабыз дип белдерделәр авыл хуҗалыгы министрлыгында. Россияда яңа вирус, микоплазма инфекциясы теркәлгән. Кабат Кытайдан. Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгында республикада авырулар очракларын раслыйлар инде. Беренче йоктыручылар йогышлы авырулар хастаханәсендә табиблар күзәтү астында. Инфекция белән күп очракта балалар һәм яшүсмерләр авырый. Шулай да белгечләр куркыныч нәрсә юк дип ышандыра. Вирус дәвалауга бирелә һәм аның өчен барлык дарулар да җитәрлек. Яңа вирусның башкалар белән охшаш, кешенең нишкына тән температурасы күтәрелә, тамак авырта, ютәли. Белгечләр әйтүенчә, әлеге хәл контроль астында һәм куркырга кирәкми. Россия Федерация Советы Россия президентының сайлауны 2024 елның 17 мартына билгеләде. Әлеге карар рәсми басылып чыккан көннән үк үз көченә керә. Иртәгә Үзәк сайлау комиссиясе президент сайлауларында тавыш бирүгә кагылышлы карар проектын карый. Утырыш 3 көн дәвам итәр дип планлаштырыла. Татарстан Үзәк сайлау комиссиясендә илнең төп сайлауларына әзерлек инде бара дип белдерделәр. Иртәгә 9 декабрь көнне истәлекле дата. Россиядә Ватан геройлары көне билгеләп үтелә. Шуңа бәйле рәвештә республикада чаралар оештырыла. Бу бәйрәм бүгенге Россия өчен бик мөһим. Чөнки ул Россия армиясының хәрби батырлыклары һәм каһарманнары тарихын аны төзегән көннән алып бүгенге көнгә кадәр берләштерә. Россия президенты Владимир Путин бу мөһим вакыйга турында булай дип әйтте. Бөек ватаныбыз гражданнарының батырлыгы чын мәгънәсендә халкыбызның ихтыярын һәм көчле рухын чагылдыра. Бу гомер-гомергә иң авыр сынауларда чыдарга, дәүләтебезнең бәйсезлеген ныгытырга, илебезгә яраклашырга тырышкан һәркемгә намус белән каршы торырга ярдәм итә дип ассызыклады ил президенты. Республикада волонтерлык юнәлешендә матур эшчәнлек алып баручылар җитәрлек. Бүген аларның күпчелеге махсус хәрби операциядә катнашучы хәрбиләргә ярдәмгә берләште. Актаныш районы волонтерлары иртәгә 9 декабрда хәрбиләргә гуманитар ярдәм юлларга җыена. Волонтерлар хәрәкәтенә үзенең ничек кирип киткәнен хәтерләми дә Гөлинә, әмма үзе башкарган эшне төгәл итеп җиренә җиткерә. Илдә мобилизация игълан ителгәннән соң егетләргә ярдәм итү теләге белән социаль челтәрләрдә махсус төркем булдыра ул. Шул көннән алып Актаныш районы волонтерларының әйдәүчесе ярдәм өмет итүчеләрнең терәгенә әверелә. Әниләрнең борчуларын күреп, хатыннарның борчуларын күреп, шушы эшне инде уже баш ташлап булмыйдыр, чөнки үземнең дә кулымда 2 бала. Фирдания Нуруллина Гөлинәнең төп ярдәмчесе. Улы хәрби хәрәкәткә алынганнан соң ул да әлеге эштә кайный башлый. Мин эшкә килгән кебек киләм. Шушыннан мин менә үземә ничектер рухи азык табам, җан тынычлыгы табам. Бүгенге көндә Фирдания апаның улы Нияз госпитальдә. Яраланган улы белән ул телефон аша хәбәрләшеп тора. Иң авыр вакытларны менә шулай волонтерлар белән бергәләшеп кичәбез ди ана. Тавышын ишеткәнче бик авыр булды инде. Иң авыр яралылардан шушы улым булган, минем улым булган. Яшьлек яшьләр үзәгендә урнашкан гуманитар ярдәм җыю пунктының ишеге ябылып тормый. Ярдәм итү теләге белән күпләр кирәк ярак тутырылган сумкалар белән бирегә мөрәҗәгать итә. Барысында җиңү егетләрнең исән-имин туган якларына әйләнеп кайту теләге берләштерә. Алар барысы да безнең укучыларыбыз исән-имин булсыннар иде.
Волонтерлар бүгенге көндә гуманитар ярдәм җыю пунктында кайный, килгән әйберләрне тәртипләп тортмаларга урнаштыра. 9 декабрьдә алар госпитальдә, 15 исә хәрби операция зонасына гуманитар ярдәм юллаячак. Регина Сәләхова, Ләлә Зайнуллина, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы. Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан соң эфирны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Игътибарыгызга Шәй аны Татар җаны тапшыруының чираттагысын тәкъдим итәбез. Бу атнага яңалыклар чыгарылышы тәмам. Мин Шулпан Әмири бүгенге сезнең белән саубуллашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Әссәламу алейкум вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләр. Җомга сайын Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе Татарстан Диния нәзарәте белән берлектә оештырган вәгазь телевизион ачык конкурсына килеп ирешкән вәгазьләрне тәкъдим итә. Исламда ата-ана хакы турындагы вәгазен быел ачылган Габдрәхим 30 имәни исемендәге Алтан мәчете имам-хатибы Ирек хәзрәт Җиһаншин яздырып җибәрде. Ауз биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Галәмләрне һәм безләрне юктан бар итеп яратучы, безләрне бу дөньяга күндерүче һәм үзенең хәтсез, шиксез нимәтләрен бирүче Раббым Аллаһ субхана ва таалагә хәмд саналарыбыз, мактауларыбыз булса иде. Мөхтәрәм дин кардәшләрем, безнең бүгенге вәгазебез булачак әни турында, әти турында, аларның хаклары турында. Пәйгамбәрбез янына бер көнне бер сахаба килә, әйтә: "Я Расулуллаһ, эй Аллаһның Расулы, менә минем әтим, әним бар. Аларны иң әүвәл, иң башта кемне мин яратырга тиеш?" дип сорый. Һәм Пәйгамбәрбез әйтә, алейһиссалату вассалам, иң башта ди син әниңне ди яратырга тиеш дип әйтә. Аннан соң янә дә китә сорый, икенче мәртәбә әйтә, аннан соң кемне яратырга тиеш дип әйтә. Һәм Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, икенче мәртәбә әниңне яратырга тиеш дип әйтә. Яна да ул сахаба күрәсең бик күп сораулар бирә торган булган бер сахаба булган һәм ул инде 3нче мәртәбә сорый, аннан соң кемне яратырга тиеш дип сорый. 3нче мәртәбә әйткәндә дә ул ди синең ди әниң ди, әниңне яратырга тиеш дип әйтә. Хөрмәтләргә һәм яратырга тиеш. Инде 4нче мәртәбә Пәйгамбәрбез янына килә ул сахаба һәм сорый: "Я Расулаллаһ, аннан соң кемне яратырга тиеш?" дип. Һәм Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам 4нче мәртәбә әйтә: "Әтиңне" дип әйтә. Карагыз, җәмәгать, әни кеше менә безнең динебездә нинди югары дәрәҗәне тәшкил итә. Безнең җәннәтебез, Коръән әйтә, безнең җәннәтебез ди безнең әниләребезнең аяклар астында. "Валя тaqul муфин", әнигезгә, әтигезгә уф дип әйтә күрмәгез. Аларны рәнҗитә күрмәгез, чөнки аларны рәнҗитү Аллаһ Тәгаләгә каршы чыгу кебек икенче зур бик гөнаһ булып санала. Шуңа күрә җәмәгать менә безнең инде әниләребезне искә алган вакытта кемнеңдер әнисе исән, кемнеңдер әнисе инде бакыйлыкка күчкән, әмма ләкин янә дә әгәр дә ди әтигез, әнигез исән булсалар, алар белән бергә булыгыз. Әгәр дә әтигез, әнигез бакыйлыкка күчкән булсалар, янә дә алар белән бергә булыгыз. Ничек соң хәзрәт шулай булырга, бергә булырга дигәндә, әлбәттә, менә беренчедән инде әгәр дә без бер шәһәрдә торсак, әнибез, әтибез фәлән авылда торсалар, хәзрәт, ничек инде мин кайтып йөри алмыйм бит, бергә була алмыйбыз бит, ничек булырга дип, шундый хәүефләнәләр кешеләр. Без әйтәбез: "Әнигезгә шалтыратыгыз, әтигезгә шалтыратыгыз. Әним, әтим, хәлләр ничек? Берәр ихтияҗың бармы? Берәр ярдәм кирәкме? Берәр булышырга кирәк булган әйбер бармы икән?" дип без шулай әтибезгә, әнибезгә мөрәҗәгать итәргә тиешле. Алар белән бергә коммуникатив рәвештә без алар белән бергә булырга тиеш. Әгәр дә әтигез, әнигез бакыйлыкка күчсә, янә дә алар белән бергә булыгыз. Ничек? Үзегезнең дуаларыгызда. Һәр көнне 5 вакыт намаз укыганда без әтибезгә, әнибезгә шундый дуа кылабыз: "Раббана уфирли ва ли валидайя ва лил муъминина яума якум саб". Я Раббым, минем гөнаһларымны гафу ит, минем әтимнең, әниемнең гөнаһларын гафу ит һәм сиңа иман китереп гыйбадәт кылучыларның гөнаһларын гафу ит. Кыямат көнендә синең каршында хисап биргән вакытта дигән менә шул дуаны без һәр вакытны намазлар укыганда без аларны искә алабыз һәм инде җәмәгать бу бик мөһим. Без ничек аларны искә алабыз, алар да безне шулай искә ала. Ничек без аларга дуа кылабыз, бер көнне безнең нәселләребез дә, балаларыбыз да, аныкларыбыз да шулай итеп безне дә искә алачаклар. Аллаһ субхана ва тааляның рәхмәте, бәрәкәте һәр баршаларыгызга булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.
Бүгінге хөрмәтле тамашачылар, вәгазь чыгарылышыбыз тамам. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, сау буллашам. Әссәламу алейкум вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү.